Насаева Румия Шекир кызына багышланган кутлау хатларын укуна дәвам итәм. Бу юлы юбилее уңайыннан аңа иң изге теләкләрен кайынсеңелләре Розалия, Рәмзия, кайнанасы Азифа апа да җиткерергә булганнар. Тормышта бит билгеле төрле хәлләр була. Кортлар әйтүенчә савыт-саба да юганда шалдырды диләр. Шулай тормышта тигез генә бер килеш бара алмый, ләкин гаиләбездә нинди генә авырлыклар барлыкка килмәсен. Без кайынсеңел һәм килен арасында бер кайчан аңлашылмаулык килеп чыкканы юк әле. Бик тату, Аллага шөкер бер гаилә сыман яшибез. Бу алга таба да шулай булса иде. Абый-сеңел, әни белән мөнәсәбәт тә турыдан-туры бездән, безнең ничек аралашудан тора. Шуңа күрә аларның туганлык җебен өзмәскә тырышып, гел хөрмәт белән бер-беребезгә караса идек. Гаиләң гәзит журналларга язырлык үрнәк, барысы да бар шикелле. Шулай шөкер кылып, бергәләп, туры юлдан атлап алга барыйк. Килен кешене шит диләр. Бу юк сүзләр, ышанмыйм. Без Румиясез, сеңелсез кебек бер көн тора алмыйм. Пешерелгән бәлешләргә чакырып ала кунакка, сагындыра шат йөзләре әгәр китсә озакка. Марат белән бер кызыгыз, үстерегез сөенеп, язмасын киләчәктә дә яшәүләре көенеп. Улы юлның тузаннары туссын искән җилләрдән, ә син рәхәт сизеп яшә алдагысы көннәрдән. Бер туганым сыман якын күрәбез сине, Румия. Хак Тәгалә туры сүзне төгәл сөйләүне сөя. Шуңа кабул ит бәйрәмдә иң җылы котлау сүзе. Бул шундый ук сабыр, тыйнак, авырлыкларга түзем. Кадерле Румия Шекировна, якыннарыгыз юллаган җыр да нәкъ сезнең өчен яңгырый. Рәхәтләнеп тыңлагыз. Изге көн, дөньяга килгән көн, яшьлеккә бер кайтып яшәрә торган көн. Туган көн, изге көн, дөньяга килгән көн, яшьлеккә бер кайтып яшәрә торган көн. Туган көнеңдә син елмаеп көлгәнә, туган көн килә ул елга тик бер генә. Туган көнеңдә син елмаеп көлгәнә, көн килә ул елга тик бер генә. Табында дусларың, яныңда тиң парың, онтыла бу көнне дөньяның бар зары. Табында дусларың, яныңда тиң парың, онтыла бу көнне дөньяның бар зары. Туган көнеңдә син елмаеп көлгәнә, туган көн килә ул елга тик бер генә. Гомерләр уза дип моңаеп утырма, тагын бер ян әле мәхәббәт утында. Гомерләр уза дип моңаеп утырма, тагын бер ян әле мәхәббәт утында. Туган көнеңдә син елмаеп көлгәнә, туган көн килә ул елга тик бер генә. Туган көнеңдә син елмаеп көлгәнә, туган көн килә ул елга тик бер генә. Туган көнең белән, туган көн. Туган көнең белән, туган көнеңдә син елмаеп көлгәнә, туган көн килә